Кабан көле яр буенда чечетка биюі нигезләренә багышланган мастер-класс узды. Әлеге чара Казан мэриясе оештырган быелгы хәрәкәттә бәрәкәт проектының икенче дәресе. Тулырак Динә Нәҗметдинова сюжетында. Чечетка биюін ничек һәм нинди ая ким киеп биергә. Буларның барсында Галиәскәр Камалов театр артистлары өйрәтәчәк. Чечетканы икенче төрле степ типте атыйлар. Инглизчәдән тәрҗемә иткәндә степ сүзе адым дигәнне аңлата. Әлеге бию жанрына Билл Робинсон, Сэмми Дэвис, обылы энеле Николаслар нигез салган. 25 майда Билл Робинсонның туган көнендә чечетка көне билгеләнеп үтә. Бу әлбәттә авыр бию, аны озак өйрәнергә кирәк. Ул бер көндә генә эшләнә торган әйбер түгел. Шулай да бүгенге дәрестә без 1 сәгать эчендә бер комбинация өйрәнергә тырышырбыз дип уйлыйм. Аны гомер буе өйрәнеп була. Мин үзем институтта, Мәскәүдә 85 елларда күреп, 85-86 елларда күреп, шуннан бирле гел өйрәнәм. Чечетка тере динамикалы булуы белән аерылып тора. Әлеге биюнең төп үзенчәлеге каты слектә ритмлы хәрәкәтләр ясап биюдә. Гадәттә аны металл пластиналар белән эшләнгән махсус ая киеп бийләр. Белгәнебезчә, чечетка биюе ул комбинациялардан тора. Менә нинди комбинация күрсәтә аласыз сез хәзер безгә? Мәсәлән, без хәзер сезгә күрсәтә алабыз. Безнең бию пәри спектаклендә икенче акның ахырында без барлык артистлар белән биебез. Чечетка татарлаштырылган, әлбәттә, һәм менә шул спектакльдән без кичкенә генә үзүген алып, бүген шуны өйрәнәчәкбез һәм хәзер сезгә шу бер кисәген күрсәтә алабыз. Әйдәгез. Белгәнебезчә, инде чечетка комбинация, мәсәлән, минем хәзер нинди булса комбинация өйрәнәсе килә, ул бик авырдыр инде. Әйдәгез, бер движениены ясап карыйк минем белән бергә. Ә мин өйрәнәм, сез миңа күрсәтәсез? Менә күрсәтәм. Беренче нәрсә өйрәнергә тиешбез, ритмны тою булырга тиеш. Ритм тоярга тиеш. Мәсәлән, иң гади ул безнең менә башлана. Уң аяк, сул аяк, үкшә, хоп, там, үкшә, хоп, хоп. Һәм аны тизләтәсең. Башта акрын гына эшлисең. Нары тоясың икән, булдыра алам. Тизлекне арттырасың. Нимәгә гидегез киттек? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Хәзер икесе бергә оп, бимә. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2. Туктады. Хәзер шул суганы үкшәләр белән. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Әйбәт. Хәзер шулай тоташтырабыз бергә. Башта аяк ыштары, үкшә. Аңлашылдымы? Әйдәгез әле. 1, 2, 3, 4. Чаралар Казан мэриясе тарафыннан парклар һәм скверлар дирекциясе белән берлектә сентябрьгә кадәр уздырылачак. Динә Нәҗметдинова, Илдар Вәлиуллинов, Татарстан яңалыклары.